Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Шәһәрдә язгы ташу башланды. Зур күлләүекләр белән кем көрәшергә тиеш? Мәктәпкәчә белем бирү идарәсенә бакчаларга чиратлар. Апрельдән әниләрне бакчаларга билгели башладылар. 7 яшьлек шәһәрдәшебезнең хыялы Мәскәүдә чынга ашкан. Ранил Загриев Максим Галкин тапшыруында катнашып кайтты. Инде 2 көн дәвамында һава температурасы җылыны күрсәтә. Урамда кар эри күлләүекләре хасил була. Аларның кайберләре аеруча куркыныч, пычрак су астында чокырлар булырга да мөмкин. Безнең иҗат төркеме шәһәр буенча иң тирән күлләүекләрне барлады. Суларны суыртыр өчен кемгә мөрәҗәгать итәргә безнең хәбәрчебез ачыклады. 59-нчы комплекста урыны белән руль артындагыларга да җайсыз. Машинадан төшү белән алар күлдәвеккә баса. Кайбер урыннарда кардан йөреп була, әмма ул юеш димәк ышанычлы түгел. Кыйынлыклары бар инде пока. Как пройти просто. Комплекслардагы күлдәвекләр хакында идарә итүче оешмага шалтыратып әйтергә кирәк. Алар язгы ташуга алдан әзерлек уздырган. Мөрәҗәгать итүчеләр соравы буенча юлларга траплар җәяләр, суларны суыртыр өчен насослар тоталар. Көн саен су кыйларын быздан һәм кардан чистарталар. Әміне Орловка поселогында мондый күлләр ел сайын барлыкка килә. Бирдә яшәүчеләр идән асларын судан саклар өчен йырымнар ясый. Әміне җәяүлеләргә узган һәр машинада пычрак су сиптереп үтә. Бу очракта автомобиль юллары предприятиесына шалтыратырга кирәк. Алар поселоктагы юлларга, проспектлар буйлап җәяүле юлларына хезмәт күрсәтә. Без аларга Орловская урамында су җыйган дип хәбәр калдырдык. Әмма суны кайчан суыртасылары билгесез әле. Боровецкая поселогы аша Шилнәгә илтүче юлда да ел сайын зур күлдәвек җыела. Бу юлны инде көнгә 3-4 тапкыр үтәм. Үзем Шилнәдә яшәм. Моннан как хәзер скоро, наверное, көймә җибәрерләр дип, машина белән чыгарлык булмаячак. Тизрәк хәзер сразу җылытып җибәрер дигән. Тукай районына керүче юллар буенча районның торак коммуналь хуҗалык бүлегенә шалтыратып зарланырга була. Әгәр территорияның кемгә караганын белмәсәгез яки телефон номерлары булмаса, дәүләт хезмәтләре сайтында халык контроле бүлегендә хат калдырырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Белгечләр фаразлавынча Татарстанга яз соңга калмыйча үз вакыты белән килә. Бу хакта Татар-информ мәгълүмати агентлыгы Татарстан фәнни тикшеренү институтының әйдә баручы фәнни хезмәткәре Олег Шайтанов белдергән. Норма буенча безнең республикада уртача тәүлек температура 6 апрельдә 0 градустан күтәрелә башлый. Әгәр һава температурасы бер атнадан 0 градус чиген уза икән, димәк яз үз вакытында килә. Галимнең күп еллык күзәтүләре буенча басуда кардан ачылган урыннар 10-11 апрельдә күренә башлый. Кырларда барлык кар 17-19 апрель ахырында эреп бетә. 3 майда исә туфрактагы туң тулысынча эреп бетәчәк. Эт балалар бакчасы тәрбиячесенә һөҗүм иткән әлеге хәбәр бүген социаль челтәрләрдә урын алды. Автор белдерүенчә, тәрбияче балаларны яклар өчен этләрне читкә куйганы бу хәле Зәбистәсендә урнашкан 23-нче бакча территориясендә була. Иртән тәрбияче балаларны урамда каршы ала торган була, шуннан соң алар гимнастикага кереп китә. Мөдир белдерүенчә, иртәнге сәгать 8-дән соң барлык капкалар ябыла. Шуңа да эт бакча территориясенә әти-әниләр белән кергән дип фаразлыйлар. Группа номер 8 пошла на гимнастику. За ними, видимо, увязалась как раз вот эта собака. После этого, как нам сообщили, что на территории собак, мы отзвонились в Комсомольский наш исполком, то есть подали заявку, что на территории детского сада находится собака. Нашу заявку приняли, то есть и к нам выехали отловщики собак. Это агрессия күрсәтми, әмма тәрбияче балалар өчен җаваплылык тоеп, аны куа башлый, шуннан соң гына эт тешләп ала. Иртәнге гимнастика вакытында каяндыр бер йөгереп килде дә. Балалар инде төрле реакциялар күрсәтә башладылар. Койсының уйныйсы килә, койсының куасы килә, шуны куарга теләдек итне. Шул вакытта яшамагандыр инде, тешләп алды. Әзмәк. Профилактика чарасы буларак без СМПга барып уколны кайттык. Тәрбияче табиптан кайту белән үз эшен дәвам итә, бакча гадәти режимда эшли, йортсыз хайваннар контрольда. Бакча мөдире белдерүенчә, Челны коммунхоз белгечләре этне тотканнар инде. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Апрельдән балалар бакчаларына урыннар бүлү башланды. Мәктәпкәчә белем бирү бүлегендә инде чират бер атна алдан барлыкка килде. Юлламаларны быел алданрак бирә башладылар. Яңа уку елында бакчаларга 3 яше тулган һәм аннан кечкенәрәк ничә сабый барачак, алдагы сюжетта.
Нам вообще сказали, то есть у нас дочь ходит в этот садик, 83-й фея. Мәктепкече белем бирү бүлегендә халык шыгрым тулы. Ата-аналарның күпчелеге баласын башка җиргә күчерү өчен килгән. Чөнки бакчалары өйләреннән еракта. Мы не попали в свой садик, переводить надо. Ну, сказала, что да, возможно, переведут. Есть вероятность, потому что мы 16-го года, а сейчас идет набор 15-го года. Вот возможность как бы есть. Да, в ясельке. Мы не попали тоже в наш садик, делаем перевод в другой садик. Быел бакчаларга урын 8 мең балага бериләчәк. Иң беренче чиратта 2014 елда туган 300 сабый юллама ала. Бу төрле сәбәпләр буенча аеруча бакча ерак булганга путевкадан баш тарткан ата-аналар. Икенче чиратта 2015 елгы сабыйлар тора. Алар 7200. Быел тагын ясле яшендәге 600 балага юллама каралган. К 2015 году, конечно, лучше уже подходить сейчас. Пока еще есть места свободные в тех садах, куда можно перевести. И потом, через месяц, когда будут появляться места среди не явившихся детей. Юллама бирү 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Белгечләр әйтүенчә, апрель дәвамында 2015 елгы сабыйларның барысы да бакчада урын алырга тиеш. Майда ясле төркемнәрен туплау башлана. Бакчага гаризаны мәктәпкәчә белем бирү бүлегендә, шулай ук Яңа шәһәрнең 3нче комплексындагы һәм ГЭСтагы күп функциялы үзәкләрдә язарга була. Рим Әхмәтова, Ксения Тонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Быел Бигеш халыкара аэропортыннан 3 яңа юнәлешкә субсидияле очыш ачылды. Бу Түбән Новгород, Екатеринбург һәм Минеральные воды. Димәк, бу шәһәрләргә авиабилетны ташламалы бәягә алырга мөмкин. Дәүләт әлеге рейсларны салымнардан азат итә, шуңа күрә алар бермә-бер очсызрак. Бигеш аэропортының үсешенә килгәндә, быел анда федераль программа буенча ремонт эшләренең 2нче этабы узачак. Предприятие үз исәбеннән яңа терминал төзергә планлаштыра. 2017 елда аэропортның очышлар күрсәткече 54%-ка арткан. 7 яшьлек Шаулы малай Ранил Загреев федераль каналдагы популяр балалар программасында катнашты. Ул акробат спортта уңышлары бар. Ранил Мәскәүгә баргач телевидение йолдызлары белән аралашкан һәм үзенең хыялын чынга ашырган. Телешоу героеның хыяллары турында алдагы минутларга. В студии принц сальто и король батута Ранил Загреев. Максим Галкин безнең бәләкәй шаллы акробатын бөтен илгә шулай тәкъдим итте. Ранил Олимпийский спорт комплексында шөгыльләнә. Аның әнисе Илнара шунда тренер булып эшли. Әтисе ирек көрәш буенча спорт мастеры. Малай кичкенәдән үк тормас булган. Тапшыру вакытында да үзен бик кыю тоткан. У тебя вот какие планы? Сколько ты еще будешь прыгать на батуте? Долго. Долго, да? Собственно, и ты остановиться сейчас не можешь, да? Вот. Монда 4 сәгать үзенең батутында тренировкасына сикереп кайта. Үйгә кайткачтан яңадан дәвам итә үзенең тренировкаларын. Кроватьта сикерә, колесолар ясый, шунда кувырклар ясый үзенең. Мәскәүдән кайтуга Ранил яңадан бик тырышып шөгыльләнә башлаган. Тапшырудан соң мәктәптә игътибар артты ди малай. Когда я потом пришел в школу, меня похвалили. Меня учитель похвалил. По физкультуре, по татарской, по английской. Девочки стали больше внимания тебе уделять? Да. Ранилгә 7 генә яшь, спорт белән 3 ел шөгыльләнә. Шул вакыт эчендә 3нче зурлар разрядына ирешкән. Аның күрсәткечләре яшьтәшләренекеннән яхшырак. Бәләкәй акробатны тренерлары да мактый. Съемкада Ранилнең 2 хыялы чынга ашкан. Ул батутта сикерү буенча 1нче олимпия чемпионы Александр Москаленко белән очрашкан һәм айга җиткән. Хәзер сәләтле малайның алтын олимпия медале аласы гына кала. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исәнмин булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 4 апреля в ДК КамАЗ. За выгодными ценами в Вессан. Шампунь Клео в ассортименте 400 мл 135 рублей. Киндер-сюрприз 1 штука 43,90. Акции действуют с 3 по 9 апреля в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. Эссен.